Васиятнамәне гамәлдә түгел дип тану турында Галимбәков Ирек Вахит улының Минхажева Алия Радик кызына карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Озак вакытлар апасы белән аралашмаган инесе апасының үлеме турында ишеткәч, кинәт кенә кайтып төшә. Ул апасының балалары һәм башка туганнары булмаганлыктан барысын да үзенә васият итеп калдыргандыр дип уйлый. Ләкин васиятнамәнең законлы булуын һәм башка сорауларны судья Әнәс Нуриев тикшерә. Барығызында басуығызны сұрайым, суд келе. Барығызында отыруын сұрайым. Васиятнамәне гамәлдә түгел дип тану турында гражданин Галимбәков Ирек Вахит улының Минхажева Алия Радик кызына карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Якларның килү турында хәбәр итегез. Суд сәркәтибе. Процесста катнашучы якларга хәбәр ителде. Алар утырышта катнашалар. Суд утырышы беркетмәсе, аудиоязма чараларын кулланып алып барыла. Рәхмәт. Суд процесста катнашучыларның шәхесен билгеләргә тиеш. Суд сәркәтибе аша шәхесне таныклаучы документларыгызны тапшыруыгызны сорыйм. Россия Федерациясы Граждан процессуаль кодексының 163 статьясы нигезендә суд утырышы залыннан шаһитның чыгып торуын сорый. Суд эшне асылы буенча карарга күчә. Дәгъвачы сезгә сүз бирелә. Трибуна янына килеп үз позицияны аңлатыгыз. Хөрмәтле суд, апамның васиятнамәсен гамәлдә түгел дип тануыгызны сорыйм. Дәвам итегез. Минем мәрхүмә бер туган апамның торак фатиры турында сүз бара. Ул 2 бүлмәле фатир, ул соңгы көннәренә кадәр анда яшәде. Һәм 2000 елның 22 августында төзелгән васиятнама буенча варис мин идем. Гомумән, әле бу васиятнама төзелгәнче дә инде бу фатир андый-мондый берәр хәл булса апа белән бу фатир миңа калырга тиешле дип белә идем мин. Һәм чөнки мин аның өчен бердән-бер иң якын кешесе, бер туган инесе. Менә инде мин апага һәр вакыт, һәр даим булышып тордым, ярдәм иттем, акчалар җибәреп тордым, ләкин кызганыч, мин инде үзем еракта яшим һәм эшлим. Һәм гел кайтып йөрергә мөмкинлек булмады. Мин аны үз яныма алырга да җыенган идем. Хәтта инде яхшы караучы да табып куйган идем, ләкин кызганычка каршы өлгермәдем. Әйтегез әле, апагызның үлүе турында сез кайчан белдегез? Һәм васиятнама турында да аңлашылмады. Апамның үлүе турында миңа социаль хезмәткәр шалтыратып әйтте. Һәм Күмәргә кайткач, 2000 елның шушы 22 августында төзелгән васиятнамәнең үзгәртелгән булуын белдем мин. Апа үзе үләр алдыннан гына әлеге васиятнамәне үзгәртеп, һәм җавапчы менә Минхажева Алия Радик кызына шушы фатирын язып калдырган. Апам авыру кеше инде, ул белештереп тә бетермәскә мөмкин иде. Шуңа күрә бу әйбер гадилме, юкмы, менә шуның буенча шуны белергә иде. Демәк, сезнең апагыз артыннан карауга социаль хезмәткәр беркетелгән иде. Ул бүген биредә судта шаһит буларак чыгып китте. Әле шуны да әйтергә кирәк, менә апамны соңгы юлга озатырга кайткач, мин җавапчыны күрдем. Һәм аннан мин җибәргән акчаларны ул банктан ышаныч кәгазе буенча үзе алганын белдем. Ул инде аның әйтүе буенча ул акчага дарулар алган. Һәм менә шунсы мин фатирга кергәч бернинди дарулар да күрмәдем. Хәтта инсулин да юк иде. Менә кем белә, бәлки алар булган булса әле апам да минем исән булган булыр. Сез нәрсә сөйлисез? Ул ничек ят түгел алган иде, мин аңа дарулар барсы да бар иде. Зинһар, залда тынычлык саклагыз. Җавапчы сезгә сүз биреләчәк. Сез дәгъвачы үз чыгышыгызда кимсетү, хорлау сүзләрен зинһар кулланмагыз. Яхшы, аңладым. Сезнең биттеме? Алга таба минем вәкилем дәвам итер. Рәхмәт. Рәхмәт, утырыгыз. Дәгъвачы вәкиле, рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд, ышаныч белдерүчемнең хукуклары түбәндәге нигезләр буенча бозылган дип саныйбыз. Эш буенча аңлатам. Ышаныч белдерүчемнең апасы 2020 елның 25 апрелендә үлгән. Яңа васиятнамәгә килгәндә инде 2020 елның 12 февралендә төзелгән.
Мәрхүмәнең үз-үзен тотышына турыдан-туры йогынты ясый торган, аның психик һәм психологик авырулары бар икәнен ачыклаганнар. Бу мәрхүмәнең төрле дәүләт һәм хукук саклау органнарына күп санлы язма мөрәҗәгатьләре белән раслана. Шулай ук аның медицина картасында да язмалар бар. Россия Федерациясы Граждан кодексының 177 статьясы нигезендә хукуктан файдалануга сәләтле булуына карамастан, алыш-биреш гамәлен кылган вакытта үз гамәлләренең әһәмиятен аңлый һәм аңлатып бирә алмаслык хәлдә булган граждан тарафыннан кылынган алыш-биреш гамәле суд тарафыннан гамәлгә яраксыз дип танылырга мөмкин. Суд тарафыннан үлгәннән соң суд психиатрия экспертизасы билгеләнгән. Экспертлар бәйләмәсеннән күренгәнчә, икенче васыятнамәне язган вакытта мәрхүмә үз гамәлләрен аңлый һәм аңлатып бирә алырлык дәрәҗәдә булмый. Экспертлар бу нәтиҗәне якынча 2015 елдан башлап мәрхүмәнең психик халәтен үзгәрүен ачыклыйлар. Күп тапкырлар полиция органнарына җинаятьләр турында хәбәр иткән, шулай ук бик пөхтә киенмәгән, өендә дә тәртип булмаган, үз-үзен тыныч тотмаган, хәтта үзенең якыннарын, танышларын да танымаган. Авыруның медицина картасына да нигезләнеп нәтиҗә ясалган. Табиб тарафыннан баш мие кан әйләнеше бозылуы белән бәйле рәвештә гражданка Галимбекованың психикасы үзгәрү билгеләре ачыкланган. Һәм шулар картада билгеләнгән. Сезнең беттеме? Хөрмәтле суд, бетте. Җавапчы, сезгә сүз бирелә. Рәхим итегез. Мин дәгъва белән килешмим. Минем фатирым васыятнамә буенча. Һәм әлеге васыятнамә миндә бар. Бу кеше аның янына да кайтып карамады. Мин җыенган идем, тик өлгермәдем. Аңа һәр даим булышып тордым. Менә бит мин акчалар җибәреп торган чекларым да бар. Акча җибәреп нәрсә инде ул? Аңа кайгырту кирәк иде, акча түгел. Аны үз яныма алып китмәкче. Дәгъвачы, белдермәгез. Дәвам итегез. Без Венера апа белән күршеләр булып яшәдек. Берәр нәрсә кирәк булса, ул гел миңа мөрәҗәгать итә иде. Мин аңа азык-төлек алып кайттым, табиблар янына алып бардым, дарулар сатып алдым. Минем гаиләм, балаларым бар, вакытым алай күп түгел, ләкин кешене андый авыр хәлдә калдырып булмый бит инде, шуңа күрә булыштым. Һәм миңа бер вакыт Венера апа әйтә: "Алия, син мине ташлама инде", ди. "Мин сиңа үземнең фатирымны калдырырмын", ди. Һәм без менә шулай итеп килештек. Мин аның артыннан карыйм, ашарына пешерәм, саф һавага йөрергә алып чыгам, аннан соң коммуналь хезмәтләре өчен түлим. Моның өчен, булар өчен ул миңа васыят итеп үзенең фатирын калдыра. Һәм инде ышанычлама буенча мин банктан акча алып, барлык кирәкле әйберләрне дә сатып алдым. Бу ялган, аңа бит социаль хезмәткәр беркетелгән иде. Син аның башын бутагансың, ышанычын ялга. Дәгъвачы, сезгә кисәтү ясыйм. Сезнең әле үз сүзегезне әйтергә вакытыгыз булачак. Җавапчы әйтегез әле. Димәк, дәгъвачының апасы сезгә ышанычнама биргән булган, шулаймы? Һәм икенче сорау, ул акчаларны сез алдыгызмы? Һәм гомумән алганда күпме акча күчергәнен әйтә аласызмы? Әйе, Венера апа үзенә йөрергә авыр булгач, үзенең саклык кенәгәсеннән акчаларны алу өчен миңа ышанычлама бирде. Анда 56 000 сум акча бар иде, ләкин билгеле инде ул акча гына җитмәде, мин үземнең акчаларымны да истәдем. Әйе, менә мин җибәргән акчалар инде бу, әйткән идем бит. Ничек инде җибәрмисең, ул бит синең апаң, тагын акча да җибәрмәскә. Ләкин менә ул акчалар гына җитми иде аңа. Нәрсә өчен җитмәде? Әйтик, үзенә йөрергә авыр булгачтан, мин инде аңа урамга, саф һавага чыгар өчен инвалид коляска сатып алдым. Күп функцияле коляска, ул 36 000 сум тора. Ләкин аннан тыш даруларга да, тормыш итәргә дә акча кирәк бит әле. Коляска калдымы соң? Фатирда бернинди коляска да юк иде, мин бер нәрсә күрмәдем. Дәгъвачы, тагын бер кисәтүдән соң мин сезне залдан чыгарып җибәрәчәкмен. Мин аны Венера апа үлгәчтән мохтаҗлар өчен приютка тапшырдым. Инвалид коляскасын алган өчен чеклар, дарулар өчен башка чеклар бармы сезнең? Әйе, әлбәттә, чеклар барсы да миндә, үземдә. Суд сәркәтибе аша зинһар бирүгезне сорыйм. Җавапчы, тагын нәрсәдә булса истисезме?
Хөрмәтле суд, сез минем вәкилемне тыңлавыгызны сорыйм. Яхшы, рахмәт, утырыгыз. Хөрмәтле суд, сүз алырга мөмкинме? Дәгъвачы сезгә сүз биреләчәк. Борчылмагыз. Җавапчы вәкил, рәхим итегез. Хөрмәтле суд, без дәгъва белән килешмибез. Россия Федерациясының Граждан кодексының 1130 статьясының 1 пункты нигезендә васыят итүче сәбәпләрен күрсәтмичә генә теләсә кайсы вакытта үзенең васыятнамәсенә үзгәрешләр кертергә яки васыятнамәне юкка чыгарырга хокуклы. Васыятнамәгә үзгәрешләр кертү яки юкка чыгару өчен беркемнең дә шул исәптән васыятнамәдә варис итеп күрсәтелгән затларның да ризалыгы кирәк түгел. Кулыбызда васыят итүченең үзенең алдагы васыятын юкка чыгара торган тиешенчә төзелгән васыятнамә бар. Әлеге документ нотариус тарафыннан расланган. Васыятнамә язган вакытта Галимбекова Венера Вахитовна эшкә сәләтле дип билгеләнгән. Суд аны эшкә сәләтсез дип танымаган. Ул үз гамәлләренең мәгънәсен аңлый һәм аңлатып бирә торган хәлдә булган. Ышаныч белдерүчем мәрхүмә белән барлык килешүләрне үтәгән, аны бушлай гына караган, үз вакытын аның белән уздырган. Без эксперт нәтиҗәләре белән килешмибез. Бары тик диагнозларга һәм дәүләт органнарына мөрәҗәгать итүләргә генә таянып, нәтиҗә ясарга ярамый. Васыятнамәләрне таныклау, нотариус тарафыннан яшерен васыятнамәне кабул итү, яшерен васыятнамәне ачу һәм игълан итү буенча методик тәкъдимнәрнең 8 пунктын нигезендә васыят итүче эшкә сәләтлелеге икәнен нотариус белән васыят итүченең әңгәмәсе аша ачыклана. Әңгәмә вакытында нотариус васыят итүченең җавапларының адекватлыгын ачыклый. Һәм шуның нигезендә гражданның үз гамәлләренең асылын аңлау мөмкинлеге турында нәтиҗә ясый. Безнең очракта бу процедура тулысынча узылды. Җавапчы вәкиле, сездә тагын өстәмәләр бармы? Хөрмәтле суд бар. Васыят итүче васыятнамәне расмийләштергәндә эшкә сәләтле иде. Россия Федерациясе Граждан кодексының 1119 статьясының 1 пункты нигезендә васыят итүче мөлкәтен үзе теләгәнчә теләсә нинди затларга васыят итеп калдырырга, мираста варислар өлешен теләсә нинди рәвештә бүлергә, сәбәпләрен аңлатмыйча гына бер варисны, берничә варисны яки барлык варисларны мирастан мәхрүм итәргә хокуклы. Югарыда бәян ителгәннәр нигезендә, хөрмәтле суд, без дәгъвачының таләпләрен канәгатьләндерүдән баш тартуыгызны сорыйбыз. Аңлашылды. Утырыгыз, рәхмәт. Рәхмәт. Дәгъвачы кабат чыгыш ясарга теләгән иде. Өстәмә бар. Рәхим итегез. Минем менә шул инвалид коляскасы буенча әйтәсе килгән иде. Чекларны дип әйттеләр бит. Ул чекларны бит инде һәр бүгенге көндә таныш белешләрдән дә, аннан-моннан да ясатырга мөмкин. Ул бу әгәр дә ул булган булса, күрсәтсен ул инвалид коляскасы. Ул юк бит. Аны бит беркем күрмәгән. Һәм шунысында теге үзегез белгәнчә, апа бит инде акылы белән акыл да шуның кадәр генә, картлык та бар бит инде. Һәм аның акылын бутап теләсә нинди документка кул куйдырырга мөмкиннәр иде. Шуңа күрә мин, хөрмәтле суд, шаһидны, апамны карарга беркетелгән социаль хезмәткәрне чакыруыгызны сорыйм. Яхшы, аңлашылды. Утырыгыз. Шаһидны залга чакырыгыз. Трибун артына рәхим итегез. Үзегез белән таныштырыгыз. Хөрмәтле суд, мин Магазова Гөлсинә Рашид кызы, социаль хезмәткәр булып эшлим. Галимбекова Венера Вахитовнага беркетелгән идем. Атнага 2 тапкыр мин аның янына килеп, азык-төлек китерә, урамга чыгып йөртә, уколлар ясый идем. Башка вакытта аның белән кемдә булса була идеме? Бу сорауга бик ышанычлы итеп җавап бирә алмыйм инде. Тик бер вакыт мәрхүмә янына өенә килгәч, җавапчы белән бергә кухнада торт белән чәй эчеп утырганнарын күрдем. Аңа торт ашарга ярамый. Диабет белән авырый иде бит ул. Мин бу турында җавапчыга да әйттем. Дарулар да күп ичте инде ул. Култык таяклар белән йөридер. Сез култык таягы дип әйттегез. Менә җавапчы әйтә, ул коляскада йөргән ди. Сез колясканы күрдегезме? Юк, күрмәдем. Ничек инде күрмәдегез? Күрмәдем. Алган идем мин аңа коляска сирәк килгән, шуңа Юк күрә инде, бер нинди колясканы да күрмәдем, бер нинди күрмәдем. Эшнең асыл буенча тагын нәрсә әйтә аласыз? Шулай ук җавапчының Венера Вахитовнаны таксида алып кайтып, фатирына кадәр озатып куймыйча китеп баруын күргәнемне дә истисем килә.
Миңа аны үземә күтәреп, диярлек алып, керергә туры килде. Бу бит инде хөрмәтле суд тәртипсезлек, кайгырту түгел. Ул сезгә берәр нәрсә әйттеме соң? Мин сорамадым, ул минем эшем түгел. Якларның шаһиткә карата сораулары бармы? Юк, хөрмәтле суд. Юк, хөрмәтле суд. Рәхмәт. Рәхмәт. Утырыгыз, зинһар. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды дип игълан итәм. Судта фикер алышуга күчә. Яклар, дәгъвачы. Хөрмәтле суд, җавапчы вәкиленә соравыбыз бар иде. Сорау булгач, суд кабат эшне асылын буенча карауга күчә. Рәхмәт итегез. Җавапчы вәкиле, гражданка Галимбекованың эшкә сәләтлеге турында тышкы билгеләр буенча гына нәтиҗә ясалган булып чыктымыни? Әйе, шул ук вакытта васиятнамәгә дә нигезләндек. Рәхмәт, хөрмәтле суд. Рәхмәт, торгыз. Шуның белән судта фикер алышуга күчәбез. Дәгъвачы вәкиле, рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд, таләпләребезне хуплыйбыз. Җавапчы вәкиле элегрәк телгә алган нигезләмәнең 8нче пункты нигезендә суд тарафыннан эшкә сәләтсез дип табылмаса да нотариуска мөрәҗәгать иткән вакытта үз гамәлләренең мәгънәсен аңлый һәм аңлатып бирә алуына комачаулый торган хәлдә, мәсәлән, авыру нәтиҗәсендә булган граждан исеменнән васиятнамә расланырга тиеш түгел. Аңлашылды. Утырыгыз. Җавапчы вәкиле. Хөрмәтле суд, таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. Аңлашылды. Суд эш материалларын тикшерде. Карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызны да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясе исеме белән карар игълан ителә. Суд карары. Дәгъваны канәгатьләндерергә Венера Вахит кызы Галимбеков тарафыннан Алия Радик кызы Минхаҗева файдасына язылган васиятнамәне гамәлдә түгел дип танырга. Алия Радик кызы Минхаҗевадан Ирек Вахит улы Галимбеков файдасына дәүләт пошлинасын түләү чыгымнарын каплау исәбенә 300 сум күләмендә акча, экспертиза үткәрергә чыгымнарны каплау исәбенә 21 мең сум күләмендә акча түләттерергә. Суд карарына 1 ай эчендә апелляция тәртибендә карар чыгарган суд аша шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Әйе, аңлашылды. Әйе. Шуның белән процесс тамам. Рәхмәт. Васиятнамә ул бер яклы килешү, ягъни бер генә якның ихтыяры кирәк. Васиятнамә көчкә керер өчен аны нотариус расларга тиеш. Бер яклы килешү булгачтан мирас калдыручы ул васиятнамәне теләсә кайсы вакыт гамәлдән чыгарырга мөмкин. Яисә яңа васиятнамә төзеп куярга. Бу очракта элек төзелгән васиятнамә үзенең көчен югалта. Бу ситуациягә килгәндә җавапчы бик уңайсыз хәлдә калды. Тормышта төрле хәлләр килеп чыга. Туганнары карамаган мирас калдыручының үлүе белән туганнар шундук табыла. Мирас калдыручына туган булмаган кеше караган очракта шулай ук нотариус аша гомер буе карап тәрбиядә тоту турында шартнама төзү иң кулай вариант. Ягъни договор пожизненного содержания с иждивением.